Исәнмесез, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Без сезне дөньяның төрле илләрендә яшәүче милләттәшләребезне сәламлыйбыз. Студияда мин Эльвира Хөснетдинова. Бүген безнең программада Үзбәкстанда татар кызы 2023 конкурсына йомгак ясалды. Татар кызы бәйгесе кызганнан кыза бара. Кызлар хәтта туктап та тормый. Алар әле сәхнәдә, әле сәхнә артында. Без инде билгеле алар белән аралашырга тырышабыз. Астана шәһәрендәге Туган тел татар башкорт этнолингвистик мәктәбе. Башкортстанның Мәләвез шәһәрендә яшәүче уста Фәнисә Бикбаева. Курчакларны иң авыр өлеше башын йөзен эшләү. Аның эшләү өчен скульптор булырга кирәк, художник булырга кирәк, модельер булырга кирәк. Екатеринбургта гомер итүче яшь татар гаиләсе. Лёша үзе сорый, кайчан чәй ичәбез. Мин аны шулай чәй ичәргә яраттырдым дип әйтергә була инде. 2019 елда татар кызы конкурсы гран-приена Үзбәкстаннан килгән катнашучы лайык булды. Озак кына тәнәфестән соң конкурс кабат үз юлын дәвам итте. Һәм ниһаять Үзбәкстан иле финалга чыккан татар кызларын үзенә җыйды. Ташкентның иң зур сараенда 13 кыз көч сынашты. Гаҗәеп вакыйгада безнең төшерү төркеме дә эшләде. Татар кызы 2023 конкурсының гран-приена кем лайык булды соң? Һәм 2024 елны татар кызы бәйгесе кайда узачак? Барысы хакында да Ташкенттан Ләйсәнә Садырдинова репортажында. Безнең һәрбер сәяхәтебез вакыйгаларга бәйле. Хәзер без Ташкент шәһәрендә. Бүген монда зур вакыйга һәм шушында яшәүче бөтен милләттәшләребез килгән. Алай гына да түгел. Күп кенә Азия илләреннән дә җыелдылар. Һәм инде бүген татар кызы. Ташкент шәһәренең иң зур сарайларының берсе Түркистанда узачак әлеге вакыйга. Ә инде катнашучыларга килгәндә аларның саны 13. Үзбәкстан Республикасы Ташкент шәһәрендә 10-нчы татар кызы халыкара бәйгесенең финал ярышлары үтә. Һәм ул беренче тапкыр чит илдә уза. Монда иң беренче Үзбәкстан җиренә шу белән без җитәкчеләребезгә зур рәхмәтләрне әйтәсебез килә. Чөнки Үзбәкстан, Россия, Татарстан дигәндә субханалла безнең аралар һәр вакытта да бик төпле туганнарча булды. Берничә минуттан дулкынландыргыч мизгелләр башланачак. 2019 елда безнең нәкъ менә Ташкенттан татар кызы җиңгән иде һәм менә ниһаять 2023 елда без нәкъ менә Ташкент каласында бик горурланам. Шул зур халыкара татар кызы безнең Үзбәкстанда именно Ташкентта үтәчәгеннән һәм инде мин бик шат, менә шул таш бүген яңа җиңүче кызга үтәчәк. Татар кызы иң беренче татар телен, гадәтләрен, үзенең милләтен белеп горурланырга тиеш. Шулай дип саныйм һәм шунарга омтылам. Шулай ук ихлас, аннан сабыр да, тыйнаклыгы дагы шундый барлык мотор сыйфатларны үзенә алган, җәлеп иткән татар кызы булырга тиеш. Сездә бармы ул сыйфатлар? Ничек беләсез? Мин ул сыйфатларны беләм һәм шуларга таба үземне үстерергә тырышам. Күп кырлы булырга тиеш, укымышлы дагын, акыллы дагын, сабыр дагын. Монда бик күп сыйфатлар әйтеп китеп була. Һәм безнең сәхнәдәге бүген татар кызлар аларның бөтенсенә тәген, ул бөтен сыйфатларын да туплыйдыр дип уйлыйм. Дулкынланасыңмы? Әйе, бик дулкынланам. Максатың нидә? Киттек. Хисләребез ташлый, шуннан да без бик шатбыз. Бүген Үзбәкстан Республикасында булуыбыз белән Ташкент шәһәрендә шундый матур залда эшләүебез белән һәм әлеге чараның кирәклеге турында әйтми булдыра алмыйбыз. Чөнки әлеге чара бөтен дөньяга сибелеп яшәүче татарларыбызны, бигрәк тә ана буласы кызларыбызны туплый, берләштерә, дуслаштыра, таныштыра. Һәм шунысы куанычлы, кызларыбыз татарча сөйләшә. Һәм шуннан да без әлеге зур чараны, халыкара дәрәҗәсендә узатырган чараны алып баруыбыз белән горурланабыз, бәхетлебез. Шуңа күрә республикабызга, мәдәният министрлыгына һәм бөтен дөнья татар конгрессына бик зур рәхмәт.
Олара Татар кызы бәйгесе бүтін дүния Татар конгрессының уңышлы проектларының бірсі. Ул тулы бір милли хәрәкәткә әйләнде. Быел бәйгенең 10 еллыгы беренче тапкыр чит илдә, биредә Үзбәкстан җирлегендә уза. Білесізме, біздің үшін бұл әлбәттә тарихи вақиға, чөнки Үзбәкстанда әле менә мондай бәйгеләрне уздырмаганнар иде. Менә безнең өчен бу хәзер һәм без сокланып карыйбыз. Шундый шибәр кызлар һәм аның телләре нинди матур, білесізме, үзләре. Гафу итегез инде, мин уже башка көлмәктән шулай да дәвам итәм интервьюмны. Әйтәм, рәхим итәм. Менә бу татар кызы нинди булырга тиеш, һәм менә бу бәйге нинди булырга тиеш, кирәкме? Әйе, бу бәйге әлбәттә кирәк. Бу безнең милли гореф-гадәтләребезне хәтердә тотып, истә тотып саклау конкурсы шулай. Бу безнең сәләтләребезне тикшерә торган конкурс. Матурлык кына конкурсы түгел. Милли гореф-гадәтләребезне саклап калырга булыша торган конкурс, бик кирәкле конкурс. Әлбәттә, бу бәйге бик кирәк, чөнки бу безнең милләтебезне ныгыта, тагында телебезне камилләштерергә ярдәм итә, һәм инде татарның инде бөек милләт икәнен дә күрсәтә. Минем өчен татар кызы бәйгесе ул зур проект, ул тормыш проекты, ул татар милләтне үстерә, ул телне камилләштерә һәм татар кызы өчен бу бик мөһим. Мин татар телен гаиләмнән генә беләм, мин татар мәктәбендә белем алмадым, ләкин безнең гаиләбездә бик та каты саклана татар мәдәнияте, татар теле все безгә чыгып. Татар кызы бәйгесе кызганнан кыза бара. Кызлар хәтта туктап та тормый. Алар әле сәхнәдә, әле сәхнә артында. Без инде билгеле алар белән аралашырга тырышабыз. Чөнки чынлап та кызык. Кем соң ул? Нинди соң ул татар кызы? Татар кызы 2023 жюри әгъзалары инде бергә җыелдылар. Хәзер алар менә шушы 13 кыз арасында кем җиңүче, кем гран-прига лаеклы икәнен билгеләячәкләр. Балалар нигезендә бүгенге көндә Пенза бара. Сәхнәдә үз-үзен бик матур тота. Әһәмиятебез шул кызга төште, беренче көннән үк. Тожны халыкара татар кызы 2019 бәйгесе җиңүчесе Үзбәкстан кызы Камилова Лилия Рөстәм кызы тапшыра. Әлбәттә, төп бүләк Татарстан Республикасы хөкүмәтенең Лада Гранта автомобиле. Альбина Наил кызы 11 яшькә кадәр бию белән шөгыльләнгән, әдәбият һәм психология белән кызыксына, татар халык ашларын пешерергә ярата, буш вакытларында модель, стилист, визажист булып эшли. Худайыма бик рәхмәтле, әти-әниләремә бик рәхмәтле бу мизгелләрне тормышка күрсәтү өчен. Җылыйса, бәктемнән җылыйм. Бу минем горурлыгым, бик зур горурлыгым татар халкым өчен. Булыр Алла бирсә. Менә ул дулкынландыргыч мизгел килеп тә җитте. Инде татар кызы 2023 ул Пензадан Альбина Наил кызы. Димәк, татар кызы 2024 Пенза өлкәсендә булачак. Лейсана Садретдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Ташкент шәһәре, Үзбәкстан Республикасы. Астана шәһәрендә туган тел татар башкорт этнолингвистик мәктәбендә яңа уку елына тантаналы старт бирелде. Быел әлеге милли мәгариф учагында 40-ка якын бала белем алачак. Шуларның 12-се мәктәп бусагасын беренче тапкыр атлап керде.
Менә инде 25 елдан артык туган тел татар-башкорт этнолингвистик мәктәбендә укытучылар милләттәшләребезне туган теленә, татар халкының мәдәниятенә һәм гореф-гадәтләренә өйрәтә. Бу тарихи ватаннан читтә яшәүче халкыбызны берләштерүгә зур мөмкинлек бирә. Тулырак киләсе сюжетта. Казахстан башкаласы Астанада яңа уку елында 10 этнолингвистик мәктәп ишекләрен ачтылар. Аларның укучылары булырга теләгән һәркем килә ала. Монда милли һәм дини чыгыш, шулай ук туган телне белү дәрәҗәсе мөһим түгел. Иң мөһиме үз халкының килеп чыгышын һәм тарихын белү, шулай ук туган теленне саклау теләге. 1997 елның октябрендә ачылган татар-башкорт мәктәбе дә ширек гасырдан артык халкыбызның туган телен һәм мәдәниятен саклау белән шөгыльләнә. Мәктәптә 5 яшьтән 17 яшькә кадәрге балалар бушлай белем ала. Дәресләр һәр якшәмбе үткәрелә. Үзебезнең дәресләрдә без Татарстаннан килгән китаплар белән кулланабыз. Аларның күбесен безгә Казахстандагы Татарстанның тулы вәкаләтле вәкиллеге бүләк итте. Һәм әлбәттә быел күп китапларны безгә Каюм Насыри институты җибәрде. Бу китаплар арасында татар теле укыту буенча күп дәреслекләр бар һәм төрле яшьтәге балалар өчен татар әдәбияты да шактый. Халык җыры һәм сәхнә мәдәнияте дәресе матур традиция буенча бөек татар шагыйре Габдулла Тукайның туган тел шигырына җыр башкарудан башлана. Дәрес укытучысы Дамир Утикеев фикеренчә, туган телне өйрәнү, бигрәк тә телне нигездән өйрәнүчеләргә җырлар башкару һәм театр спектакльләре кую аша җиңелрәк күренә. Мин рәхмәт белдерәсем килә Зухра апага безгә туган телне өйрәткән өчен. Мин дә бу мәктәптә укыган идем. Беренче выпускник, хәзер балаларны укытам. Үземне 2 улым да дәресләргә йөри. Уку дәресләреннән тыш, мәктәп укытучылары һәм укучылары ел дәвамында Мәхәмбәт Тутимисов исемендәге мәктәп укучылары сарае һәм башкаланың Казахстан Халкы ассамблеясы чараларында актив катнашалар. Шулай ук Каюм Насыри институты фәнни белем бирү үзәге белән берлектә бөек татар язучылар Муса Җәлил һәм Габдулла Тукай истәлегенә багышланган төрле музыкаль әдәби кичләр үткәрәләр. Мәктәпкә нигез салучы Зөһрә Саяпова бүген лаеклы ялда. Оныклары һәм оныкчылары тәрбияләү белән шөгыльләнә, казах һәм инглиз телләре курсларына йөри. Әмма бөтен күңеле һәм йөрәге белән ул туган телебезнең киләчәге үсеше өчен борчылый. Туган телебезне сакламасак, тел бетсә, ул телнең иясе булган халык та, милләт тә югала дип уйлый Зөһрә апа. Шуның өчен дә туган телне кадерләп саклау, үстерү, аның сафлыгы, матурлыгы өчен көрәшү һәр кешенең изге бурычы булырга тиеш дип ассызыклый ул. Туган телгә игътибар бирү, ул бит иң мөһим безнең вазифабыз. Менә Чингиз Айтматов әйткән иде. Миңа әйтсәләр, иртәгә телең үлә дип, мин бүген үлергә әзермен. Бик дөрес сүзләр булган икән ул. Мәктәпкә кайвакыт барам кунак рәвешендә. Мине бик куандыра яңа методикалар. Мине бик куандыра проектлар, бик кызыклы дәресләр, яшь укытучылар бик матур итеп балаларны кызыктыра. Куандыра, күңелләрне киңәйтә. Нигә дисәгез, ул туган телебез үлмәс дигәнне белдерә. Ул туган телебез буыннан буынга күчә дигәнне белдерә. Әдилә Тухбәтова, Баржан Кажаканов, Татарлар, Астана шәһәре, Казахстан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Башкортстанның Мәләвез шәһәрендә яшәүче уста Фәнисә Бикбаева. Курчакларның иң авыр өлеше башын йөзен эшләү. Аның эшләү өчен скульптор булырга кирәк, художник булырга кирәк, модельер булырга кирәк. Екатеринбургта гомер итүче яшь татар гаиләсе. Леша үзе сорый, кайчан чәй ичәбез. Мин аны шулай чәй эчәргә яраттырдым дип әйтергә була иде. Башкортстанның Мәләвез шәһәрендә яшәүче Фәнисә Бикбаева күп кырлы талантлы милләттәшләребезнең берсе. Үз йортында шәхси музейын булдырып, анда халкыбызның тормыш көнкүрешенә багышланган экспонатлар җыючы да. Үз куллары белән кеше зурлыгындагы курчаклар ясаучы да ул. Күрше төбәктә яшәп иҗат итүче ханым турында Гөлшат Сафина сюжеты.
Башкортстанның көньягында урнашкан Мәләвез шәһәрендә Оҗмах бакчасыдай бер урын бар. Ул да булса милли рухлы, татар жанлы Фәнисә Бикбаева һәм Ришат Фәтхетдиновларның дөньясы. Федоровка районының Балыклыбаш авылында туып үсеп, байтак еллар Мәләвез шәһәрендә гаиләсе белән күпләргә үрнәк булып яши Фәнисә Бикбаева. Тынгы белмәс, матурлыкка гашыйк Фәнисә ханым берничә эшне бергә алып барырга мөмкинчелек таба. Төп эше авыл хуҗалыгы предприятиеләрен, фермер хуҗалыкларын сыйфатлы орлыклар белән тәэмин итү булса, буш вакытларында бәйрәмнәр алып бара, кул эшләре белән шөгыльләнә. Курчаклар мине бик кызыксындыра иде. Шул курчакларны ясап карау нияте белән балаларны җыеп ачып җибәрдем студия Маскарад. Мәләвез мәктәпләре белән дә тыгыз бәйләнештә тора Фәнисә Муса кызы. Мына безне милли яктан бизәлештә дә, төрле идеялар бирү буенча да ул безнең төп ярдәмчебез. Чөнки мына мин яңа ел алдыннан гына аңа 10 калфак кирәк балаларга чыгыш ясарга дип тәкъдим ясаган идем. Ул аны 2 көн эчендә Ришат абый белән бергәләп төн йокламыйча эшләп алып килгәннәр. Фәнисә ханым булмышы белән иҗади шәхес. Рәсем төшерүгә, җыр биюгә гашыйк кыз заманында режиссура һәм сынлы сәнгать юнәлеше буенча белем ала. Хезмәт юлын Куйыргазы совхозы профсоюз мәдәният йорты директор вазифасыннан башлый. Төрле иҗади клублар, ансамбльләр оештыра. Ул җитәкчелек иткән мәдәни коллективлар район, республика бәйгеләрендә даими җиңүләр яулый. Шул рәвешле 25 ел гомерен ул мәдәният өлкәсе белән дә бәйли. Безнең яңа мәдәният йорты, мәдәният сарае төзелде безнең Мәләвездә. ГДК дип атала бит инде, шунда мине эшкә чакырдылар. Мин анда студия ачып җибәрдем. Ул студияны нинди максат белән ачтым? Менә үткәннәрне кабатлыйсы килмәде. Бик күп ансамбльләр булды. Татар, башкорт, чуаш, төрле ансамбльләр җыеп үткәрдек. Соңгы елларда Фәнисә Бикбаева кеше буйлы курчаклар ясау белән дә республикада дан казанды. Авторларны эшләгәндә балчык, кагаз, камыр кебек материаллар куллана. Йөзләрен эшләү аерым сәнгать осталык таләп итә. Коллекциядә иң кыйммәтлесе Сөембикә. Фәнисә ханым курчакларга киемне дә үзе тегә. Курчакларның иң авыр өлеше башын эшләү. Башын, йөзен эшләү. Аның эшләү өчен скульптор булырга кирәк, художник булырга кирәк, модельер булырга кирәк, бизәндерергә, шул күлмәкләрен тегү, шул портних булырга кирәк инде. Бүген курчакларның күбесе Фәнисә Бикбаеваның өендәге музейда саклана. Бу эштә аңа җәмәгате Ришат Гайнел-Гыйлем улы да ярдәм итә. Гомумән, гаилә башлыгының үзенең дә кулыннан килмәгән эше юк. Эш табып тора, фантазиялары бик яхшы эшли. Анда барабыз, моны эшлибез, вес теге булдырабыз инде эшләрне. Уйлап чыгара, мин ясыйм шуларны. Менә тимер эшләре дә әзрәк булыштырам инде, менә әзрәк нәрсә табам, шуны уйлап чыгарам да, үзем эшләп куям инде. Фәнисә Муса кызы йортының бер бүлмәсендә ата-бабалардан калган борынгы кумарткалар да урын алган. Аларны күрергә ата-аналары белән мәктәп укучылары да килә. Күпләре махсус кенәгәгә рәхмәтләрен дә язып калдыра. Музей экспонатлары инде безнең әби-бабаларыбыздан, борын-борыннан, гасырдан гасырга тапшырылган көнкүреш әйберләреннән тора. Вакыт әз дигән төшенчә кулланмыйм, эшемне һәр чак планлаштырам ди сюжет героебыз. Бүгенге көнне нинди эшләргә кирәк икән, мин кичтән язып куям план. Бер 10лап пункт дигәндәй шуларны һәрберсен кичкә шуларның һәрберсен сызып чыгам. Менә булар монсы эшләнде. Шул безнең әниебез дә бик тырышып эшли торган эшләрне. Ул тоже бүгенге эшне иртәгә калдырма, эшләп бетеп ятыгыз дип әйтә торган иде. Шигъри күңелле, алтын куллы, кунакчыл һәм юмарт Фәнисә Бикбаеваның тырышлыгына хәйран калырлык. Якташлары әйтүенчә, милләтебезнең йөзек кашы ул, үзе дә курчак кебек Фәнисә. Башкортстанның Мәләвез шәһәреннән Гөлшат Сафина, Рузил Имамов, татарлар. Быелгы җәйдә Екатеринбургта тагын бер яшь татар гаиләсе барлыкка килде. Уралдагы Алексей Ильяс улына Казаннан Алинә Дамир кызы кияүгә чыкты. Танышулары бик кызыклы була. Бу хакта һәм туй мизгелләре, киләчәккә планнар турында яшьләр безнең Уралдагы хезмәттәшләребезгә дә сөйләде. Әйдә, кем җиңелә шул посуданы юа? Теннис Алексей һәм Алинә Имадиевларның уртак яраткан шөгыле. Уен бик җитди бара. Һәркемнең дә оттырасы килми. Биредә барыбер җиңелүче булмаячак, чөнки җиңү икебезгә дә бер ди яшьләр. Алар танышканнан бирле һәр эшне бергә башкарырга тырыша.
Беренче тапкыр яшьләр Санкт-Петербург шәһәр көнендә салют вакытында очраша. Алиня Төньяк башкаланың Каюм Насыйри исемендәге мәгариф үзәгендә инде 3 ел татар телен укытса, Алексей дуслары белән ялга килгән була. Неожиданная встреча в день города, и все изменило. То есть оставшиеся дни, которые я должен был проводить с друзьями, я проводил уже с сегодняшней моей женой. Үз хыялларымда теге озын буйлы, кара чәчле татар егетен хыялландым очратырга һәм бу минем хыял чынга ашты. Алексей Екатеринбург шәһәрендә туып үскән, әти-әнисе татар. Алина Казаннан татар гимназиясын һәм Казан федераль университетының аспирантурасын тәмамлый. 2021 елда Санкт-Петербург шәһәрендә узган татар кызы бәйгесендә җиңүче була. Алексей Алиня белән танышуына бик шат, чөнки Татарстаннан читтәшен татар кызын табу бик авыр. Алексей минем белән яши бара, менә бу 1 ел эчендә минемчә татар телен инде өйрәндеме? Мин аңа татар телендә эндәшәм, ул миңа татар телендә җавап бирергә тырыша. Шулай ук мин аңа безнең татар гореф-гадәтләрен, йолалары белән таныштырам. Мәсәлән, моңарчы Лёша эшу традицияларын белмәде, һәм без менә хәзер инде көн сайын дип әйтергә мөмкин, мәтрүшкәле, җиләкле, җимешле традициясе бездә менә көн сайын уза дип әйтергә кирәк. Һәм biz менә хәзер Лёша үзе сорый, кайчан чәй ичәбез. Мин аны шулай чәй ичәргә яраттырдым дип әйтергә була инде. Екатеринбург шәһәренең татар үзәгендә Алина уздырган татар теле курсларында Алексей беренче укучылардан була. Моннан тыш яшьләр калада узган һәр татар чарасына йөрергә тырыша. Йөреп кенә калмый, Свердловск өлкәсенең Яшен яшьләр оешмасы составында әлеге чараларны оештыруда да актив катнаша. Югары Пышма шәһәрендә узган быелгы Сабантуй алар тырышлыгы белән эшләнгән. Суга, күтәрегез һәм шап, яктагын суга. Мин Казаннан килдем, быел беренче тапкыр Уралда мин Сабантуйда. Шуннан да монда шундый күңелле бәйрәм, Сабантуй бәйрәме, ул дуслык бәйрәме дип әйтергә кирәк. Мин монда үземнең татар теле курсларына йөрүче укучыларымны күрәм. Без бергә күңел ачабыз, бәйрәм итәбез. Алексей һәм Алина өчен никах уздыру бик мөһим. Бу аларның уртак теләге. Ул бит инде татарларның, мөселманнарның теге изге бер өлеше дип, туйның бер өлеше дип әйтергә кирәк. Һәм менә мин Лёшага әйттем, баштан никах, аннары инде бергә яшибез диде. Ул да миңа бик күп сораулар бирде. Мин аңа гел җибәрә идем информация, нәрсә ул, ничек уза, ничек әзерләнергә кирәк. Һәм инде ул никах туе ул кыз ягында уза. Шуңа күрә без никахны Казанда, Ирек мәчетендә уздырдык, туйны инде Екатеринбургта уздырдык. Алексей белән Алина ял көннәрен табигать кочагында уздырырга ярата. Урал урманнары, таулары һәм елгаларына гашык булмаска мөмкин дә түгел ди Алина. Биредә хыялланырга да рәхәт. Увеличивать нашу семью, расти, развиваться, идти в ногу со временем и в то же время приобщаться все больше и больше к нашей культуре. Олия Садыкова, Альфия Габдушева, Салават Кыямов, Татарлар, Екатеринбург. Тапшыруыбызны Рифат Сәләхнең туган тел шигыреннән үзек белән төгәллибез. Йөрәктә яралган һәр сүзне инҗедәй күкләргә тезәсең. Бигрәкләр гүзәл син туган тел, син генә үзәкне үзәсең. Гүзәл дә, камил дә безнең ана телебез. Саклык, үз телебездә аралашык. Бүгенге тапшыруыбыз тәмам, исән сау булыгыз.